Хайырлы күн. Біз дүния чемпионаты узган көннәрдә татар кулинар индустриясына кызыксыну уяту деген темага матбугат конференциясын башлыйбыз. Татар рестораторлары катнашында. Безнең кунакларыбыз Резида Кыям кызы Хөсәенова, Татарстанның атказанган халыкка хезмәт күрсәтү өлкәсе хезмәткәре, Татар милли мәдәнияте һәм ашлары халыкара ассоциациясе рәисе, Тәмле булсын рестораны җитәкчесе. Һәм Султан Эдуард улы Сафин, Түбәтәй хәләл тиз туклану рестораннар шелтәре җитәкчесе. Беренче сорауны сезнең икегезгә дә бирергә була инде бу сорауны. Менә безнең Татарстанда дөнья күләм масштабта спорт уеннары уздыру тәҗрибәсе бар, универсиада, конфедерацияләр кубогы һәм менә безнең футбол чемпионаты көтелә. Сез бу футбол чемпионатын якынлашкач ниндидер үзегезнең менюга үзгәрешләр көтәсезме һәм бу чемпионаттан сез нәрсә көтәсез? Бизнес ягыннан һәм татар милли ризыкларын, татар милли ашларын таныту ягыннан. Резида ханым, башта сез җавап бирсәгез иде. Ассаламу алейкум, исәнмесез, хөрмәтле безнең матбугат хезмәткәрләре, журналистлар. Әлбәттә инде без универсиаданы Аллага шөкер матур иттереп үткәреп җибәрдек. Һәм инде менә бу безнең зур масштабта футбол чемпионаты иң беренче күңелне сөендерә, Казан матурлана. Шунсы сөенеш, икенчедән инде әлбәттә без рестораннар бик әзерләнәбез. Бу бит инде бик зур масштабта үтәчәк, күпме безгә килә кунаклар, татар халык ризыкларын аларны сыйлап ашатып җибәрәсе килә. Кая гына менә мин үзем чит илләрдә бик күп йөрим, нинди генә илгә барсак та, шул илнең ризыгын татып карыйсы килә. Нинди ризык пешерәләр, нәрсә белән алар теге күренекле шундай. Һәм инде безнең Татарстаныбызда да нәкъ шулай ук. Иң беренче без менюларны көттек ике тел, өч телдә, рус теле, татар теле һәм инглиз телендә. Кешеләргә аңлаешлы булсын өчен һәм инде официантларны без өйрәтәбез инглиз телендә. Бик авыр әйбер инде, тырышабыз, һич югында бер официант инглиз телен белә, сменага берсе белергә тиеш. Татар халык ризыкларын иң беренче иттереп дөнья күләмгә таныту. Безнең бит ризыкларыбыз бик тәмле. Нинди генә ризыкны алсаң да, эшпешмакмы, пәрәмәшме, вак бәлешме, гөбәдияләребез ничек, менә аларны бит танытасы килә, дөнья күләмгә күрсәтәсе килә. Зур бәлешләр, менә кичә генә әле минем Тәмле булсын рубрикасында съемкалар булды. Менә шунда кичкенә табага зур табаны пешереп карадым. Үзем шуны менә килгән кунакларга бирер өчен һәрбер кешегә бер порция ул кичкенә таба белән зур бәлеш инде ул үзе. Ул кичкенә бәлеш. Безнең зур бәлешнең бөтен раскладкалары. Шуннан да ул бик матур килеп чыкты. Әлбәттә без ул бәлешне кунакларга тәкъдим итәчәк без Алла бирсә. Менә күп чит илдән кунаклар килә дибез бит инде. Алар барыбер бүтән ризыкларны, ролларны дип әйтим әле, пиццалар инде алар тиз генә йөгереп китеп ашау өчен. Инде безнең татар халык ризыклары мичтән чыгарып, тәмле иттереп, капкайнар кие табынга бирү. Менә безнең төп максатыбыз татар халык ризыкларын дөнья күләмгә күрсәтеп, менә алар безнең Казаныбыздан киткән вакытта иләренә кайткач, менә сөенеп сөйләргә, без шулай эшләргә тиеш, рестораторлар. Менә менә бу Казан ничек матур, менә вот аларның бәлешләре, менә вот аларның шәкшәкләре диеп туганнарына, дусларына кайтып сөйләп, тагын безнең инде туристлар килергә, дәвам итәргә кирәк. Төп максат бездә шулай. Китсәгез иде, менә универсиададан соң сезгә нинди фикерләр белдерүчеләр булды, менә шушы чит ил туристлары тарафыннан булдымы алар? Барыгызга да сәлам, хәерле көннәр. Без инде үзебезнең эшебезне шул теге яңа татар милли ризыкларына моданы дигәндә җибәрдек. Шул 2015 елда су чемпионаты булганда, су спортлары. Без инде ул анда 3 атна ул чемпионат булган. Без ул 3 атнада 50 меңнән артык кеше ашаттык.
Ол біз анда татар милли халал ризығы бойынша анда біз практически біріміз едік. Анда 6 түбәтей, шу 6 түбәтейнің историясы шул чемпионат енді ол. Ол шу 6 біздің матур түбәтейлерімізні чемпионат бізден сұрады бұлдырға. Біз бір ой чемпионатқа қадар бізге шундай сұрау берділер. Біз енді бір айда шул 6 түбәтейні тізіп шул чемпионатқа үлгердік енді. Ол бізге бик зор шара болды, чөнки түрлі илләрдән кешеләр түбәтей брендын біліп, түбәтей менә Татарстанның тәмле бренды дип, алар икенче урынга турист брендлар арасында икенче урынга түбәтейне менгездерләр. Россия һәм СНГ арасында. Һәм аннарын соң инде біз туктап калмадык, ол түбәтейләрне булдырып да, біз Аллага шөкер татар милли ашларында, халал татар милли ашларында инновация булдыра башладык. Біз АКШка барып төрле менә шулай русча әйтсәк, бит кухня народов мира, да? Төрле илләрнең ашларын өйрәнеп, карап, менә суши бурритоларны, мин 2016 елында барган идем АКШка. Һәм инде анда карап, өйрәнеп, ничек АКШта ясыйлар фастфуд дигәндә, бит тиз туклану шелтәрләрен ничек алар булдыралар үзләренең эшләрен, шуларны өйрәнеп, безнең милли ашларга төрле яңалыклар кертә башладык. Эшпишмак фри дигәнне ясадык. Ул инде чөнки шундый безнең кичкенә генә эшпишмаклар, алар фритюрда пешереп ясалалар. Аннан соң элешләрне, бәлешләрне, гөбәдәләрне кичкенә генә формада ясадык. Ул уже чемпионатта да булганы. Без менә безнең фикербез буенча, мин Рәмзия апага кушылам. Татар милли ашлары, алар безнең менә теге без бит инде бәләкәй чактан әбиләрдә, апайларда җыйладыр якта бит инде соң зур шундый ашлар уздырадыр як. Шундый бит инде безнең әдәп дигәндә тәртип. Һәм инде ул шундый формада гына калса, ул безнең Алла сакласын үләчәк инде ул. Шунда гына калса, шуңа күрә безне аны тиз форматына, тиз туклану форматына күчерергә кирәк. Шу фикер белән инде без менә төрле камыр ризыкларын кичкенә генә форматка күчереп булдыра башладык. Һәм аннан соң безнең кысты бургерлар дигән әйбер чыкты. Ул 2017 елда чыкты. Ул безнең татар милли бәрәңге белән ясалган, тигән бәрәңге белән ясалган кысты буйның төрле эчтәлекләр белән ясалган әйбер кысты бургер диябез без аны. Һәм инде без 2017 елда шулай Кубок Конфедерацияда эшләдек. Biz анда ашаттык кунакларыбызны, волонтерларны ашаттык. Һәм бу елны инде FIFA-да шулай волонтерларыбызны ашатабыз, кунакларыбызны ашатабыз, Алла берсә. Безнең бу елны FIFA уздырыла, әйтик, 2 форматта. Беренче ул менә фан-зона дигән урын бар Чашада, барыгыз да беләсездер инде. Һәм икенчедән инде стадионда футбол була бит инде бит. Һәм инде нарсын бик күп халык көтәбез. Төрле илләрдән менә халал ягыннан без әзерләнәбез. Фарси телгә, араб теленә менюларны күчердек. Аннан соң испан теленә күчердек, аннан соң инглиз теленә күчердек. Безнең менюлар төрле телләрдә бар. Аннан соң безнең Кремлевскийда беренче татар Макдональдс ачылды. Аллага шөкер 5 декабрьне Рустам Миргалиевич безгә тоже шулай кушылып ачты. Вот инде безнең татар тарихында зур әйбер, чөнки без күпме ел теләп тордык шул ачылуны. Ул күпме ел булмады ул бездә. Без төрле кафелар, рестораннар ясадык, чөнки менә үзебезнең шундый брендовый диегә бит Татарстанда бренд, без бит инде Татарстан барысы да белә Татарстанны брендлары белән, спортивный брендлары белән, бит Рубин, Акбарс, ниндидер мәдәни ягыннан брендлар белән, экономик ягыннан брендлар белән. Ә менә татар ризыклары буенча безнең бренд юк иде андый. Менә без шул фикер белән шундый брендны булдырырга дип инде эшләребезне башладык. Һәм аннан соң шулай ук Рәмзия апага кушылам, безнең кызларыбызны инглиз теленә өйрәтәбез. Һәр көнне безнең уроклар уза, менә Кремлевский рестораныбызда инде, Аллага шөкер. Аннан соң безнең матч трансляциялары булачак, Алла берсә. Һәм biz инде әзерләнәбез, анда безгә бик күп кешеләр килә, төрле илләрдән
теле передачалардан келер төшерге шул яңа фикерләребезне. Чөнки безнең ана намаз бүлмәләре дә бар, рестораныбызда ул инде бик менә Ираннан килгән кешеләргә ул бик зур әйбер. Чөнки алар иң беренчедән хәләлне таба алмыйлар. Алар бик куркып каядыр баралар ашарга. Алар менә монда миңа уже күпме кеше әйтте, алар даже Казанга килгәндә, Казан хәләл татарларның столицалары даже булып да, алар барыр Макдональдска баралар һәм картошка фри ашыйлар. Чөнки ышанмыйлар хәләллегенә. Менә мин сезгә әйтәм шулай, менә миңа обратная связь дигән дә. Һәм инде без шуны хәләл икәнен җиткерәбез, аңлатабыз, чөнки хәләл бит ул ит кенә түгел. Хәләл ул әле бит бөтен молочный продукцияның, бөтен сырларның, ниләрнең тоже шулай ук уздырырга кирәк хәләл булуын. Һәм инде алар әкрен-әкрен ашанып, әкрен-әкрен безне белеп, менә килә башладылар. Инде Аллага шөкер, Амманнан килгәннәр бар менә әлеге генә. Аннарысын Ираннан килгәннәр бар, аннарысын Арабстаннан килгәннәр бар. Менә Казан саммитта бик күп кунаклар килде, аларны инде ФИФАга дәштек шулай ук. Һәм фан зонада шулай безнең ныкталарыбыз булачак, Алла бирсә. Без инде зур сату көтәбез инде, Алла бирсә. Кешеләрне теге пиво белән, теге бургерлар белән ашатырга түгел бит инде ул. Без бит инде татарларның столицасы, шулай әйтик инде, без бит инде иң татарларның центры. Шуңа күрә без татар эшпишмаклар белән, яңа кысты бургерлар белән кысты бургер аша булса да, аларны теге таныштырырга кирәк безнең милли ризыкларыбыз белән. Чөнки кемдер әйтәләр, ничек инде сез нәрсә инде эшлисез, кысты бургерлар, сез безнең бит үзебезнең теге эшпишмагыбыз бар, өлешләребез бар. Хәбит ул мода. Без шул мода аша үзебезнең милли традиционный ризыкларыбызга кешеләрнең ничегендә әйтик, вниманиесен, да, аларга әһәмият бирергә кирәк ул әйберләргә. Шулай модный әйберләр аша без инде татар милли ризыкларына, аларны әкрен генә өйрәтәбез. Һәм инде балаларында шулай кичкенә генә эшпишмаклар, кичкенә генә өлешләр ясап, балаларында шулай татар милли хәләл ризыгына өйрәтергә тырышабыз. Шулай. Һәм инде мин бер генә әйтеп үтим әле. Һәм инде без ясадык тагын мастер-класс үткәрергә. Менә бу мин инде бер студияны ясадым. Мин дә аны тәмәйтергә. Әйе, бер студияны ясадым. Анда мин 25-30 кешене алам. Алла бирсә. Әлбәттә татар халык ризыкларын иләренә кайтканнан соң да алар пешерергә өйрәнсеннәр. Безнең инде тора инглиз телендә мин үземә переводчицаны, тәрҗемәчесенә әзерләдем. Biz аның белән инде менюларны, менә мастер-класс нинди ризыклар буласын эшләдек. Иң беренче итеп без шәкшәкне керттек, вак габәрияне ясыйбыз, кичкенә каймак бәлешен ясыйбыз без аны слоенны итеп, кекс формаларында. Эшпишмак инде әлбәттә вак бәлешләр, шулай ук зур бәлешне дә күрсәтәсебез килә. Бер ресторанның нинде минем анда шундый матур студия килеп чыкты, Аллага шөкер. Кешеләргә бөтен килгән кунакларга матур итеп тәмле булсын дип фартуклар, баш киемнәре әзерләдек. Менә шундый әйбер. Анарысын безнең инде Султан әйтеп үтте, менә намаз уку бүлмәләре, тәһарәт алу бүлмәләре, без аларны да уйладык мөселманнарыбызга, килгән мөселманнарыбызга. Менә шундый улы безнең әлбәттә һәр көне дә бар. Безнең төшкә ашка килүче кунакларыбыз кирип намаз укый торган, намазлыклар белән намаз укый торган урыныбыз бар, Аллагның биргәненә шөкер. Менә шулай һәрбер яктан инде культура ягыннан да, ресторанны да матур айтабыз, матур иттереп, скатертларны да, салфеткаларны да, менә килгән кунакны biz бит инде башта киеменә карыйбыз, киеменә карап каршы алабыз, инде хуҗаны яки хуҗа бикәне матур стәленә карап бәя бирәләр бит килгән кунаклар. Әлбәттә, алар инде бөтенесе матур булырга тиеш. Татар халкының тәмле ризыгын гына бирү түгел, шул вакытта аны матур иттереп тәкъдим итү. Һәм инде бөтен яктан да матур иттереп күрсәтергә кирәк. Әллә нигә бер менә бу кеше мәсәлән инде Ираннан киләме, каян Америкадан киләме, безнең Америкадагы татарларыбыз, дусларыбыз киләләр, менә Алла бирсә без аларны да көтәбез. Менә алар килгәчтән алар бит инде бөтен әйбернең матурлыгын күреп китәргә тиешләр. Мин инде үземә килгән вакытта мин бөтен ил буенча, Аллага шөкер, Ходай Тәгалә миңа шундый юлны ачты. Мин бөтен ил буенча татар халык ризыкларын күрсәтеп бирим.
Әле менә күптән түгел генә Майами сабантуенда булдык. Анда беренче көнне сабантуй булды, икенче көнне без шәкшәк пешердек бөтен татарлар бергә җыелышып. Инде Сан-Франциско, Лос-Анджелесларны, һәм инде Прага, Болгария, Парижда, Венада, Европаларда менә шулай йөрим. Күрсәтәм, татар халык ризыкларын бик яраталар, бик сөенәләр, бик күп кеше рестораннарында ашырга сорый әлбәттә. Мин инде аларга матур итеп кенә җавап бирәм. Минем әле бераз яшисе дә килә диеп, ресторан эше ул карап торганда гына бик җиңел, аның үзенчәлекләре бик күп, бик авыр. Шуңа күрә бик авыр тармак ул. Эшнең кай тармагы да җиңел түгел инде. Бу инде кешене ашату, кешегә матур иттереп тәкъдим итү, ул бик авырлыкларны сорый. Универсиадага килгән вакытта мин инде Аллага шөкер универсиадага тәмле булсын дигән китапны чыгардым. Аны безнең президентыбыз Рөстәм Нурвали улы ярдәме белән ул дөньяга чыкты. Һәм инде аны кунакларга гына тәкъдим иттеләр. Бөтен илдән килгән кунакларга гына тәкъдим иттеләр. Менә чит илләрдә йөреп, һаман вакыт җитми, футболга да чыгарынмын дип әйткән идем. Булмады, әмма китабым әзер дип тә әйтергә була. Бөтен рецептлары бар. Һәм инде менә түбәтәйләр, мин сезгә әфәрин дип әйтәсем килә. Сез шундый зур масштабта ашып җибәрдегез. Әлбәттә, безнең татар халык ризыклары әлбәттә югалмый ул Алла бирса. Ул югалмый. Ул менә безнең буынга кадәр килеп җиткән иң беренче китапны безнең Юнус Әхмәтҗанов дөньяга танытты инде ул. Шуннан соң менә икенче китаплар аныкы басылып торды, әмма шундый матур экземпляр белән, матур фотосурәтләр белән сезнең әле күргәнегез бармы? Мин аны сезгә күрсәтергә алып килдем. Менә шундый тәмле булсын дигән китап. Заманына күрә Юнус Әхмәтҗанов аны матур иттереп чыгарды. Анда бер-ике эш булса да сурәтләре бар, матур фотолары. Безнең инде һәрбер ризыкның фотосына карасаң да, ул ризыкны пешереп була. Менә шундый матур гына китап булды. Тырышабыз. Татар халык ризыгы Алла бирса, без яшәсәк, менә түбәтәй кебек егетләр яшәсә, һәм инде Алла бирса, татар халык ризыгы югалмас ул, югалмас иншалла. Тырышабыз. Без генә түгел, бөтен татар халкы тырыша. Менә мин инде бу аш-су өлкәсендә бик күп еллар эшлим. Журналистларның сорауларына күчеп, Хәзер әйтеп кенә алам, бик күп эшлим, шуңа күрә без ул этапларны үттек инде. Ул бөтен рестораннар ябылып бетте, каядыр суши ачылды, каядыр бу японныкы, нәрсәнеке генә, Кытайныкы, үзбәк басты бөтен дөньябызны. Татар халык ризыклары юалып калды. Шуңа күрә мин ресторанны да тәмле булсын дип атадым, чын татар телендә. Иң беренче ресторан ачкан вакытта бер рус иптәш кызыма шалтыратып сорыйм. Татьяна, скажи, пожалуйста, тәмле булсын дим. Шундый матур итеп әйтте. Тәмле булсын диде. И шулай итеп тәмле булсын. Мәйтәм, руслар да әйтә, ник әле менә Мәскәү районы буенча гына барабыз да, инглиз телендә язылган рестораннар бар. Аны бит без әйтәбез. Нишләп тәмле булсынны? Без, мәсәлән, менә Кыстыбыйны, Түбәтәйне, бөтен нәрсәне без бит әйтергә тиеш. Менә шуңа күрә Аллага шөкер, сезгә дә уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Без сорауларга күчик, һәм сорауларга күчкәнче бер безне онлайн трансляция буенча караучылар өчен игълан. Сорауларыгызны WhatsApp буенча җибәрә аласыз. Номер 8927 037 91 10. Тагын бер кабатлыйм. 8927 037 91 10. Сорауларга күчик. Татар-информ беренче сорау. Рәхмәт. Хәерле көн, менә шундый сорау. Японская кухня дибез, итальянская кухня дибез, алар бөтен дөньяга билгеле, бар кеше өчен таныш, бөтен кешенең аны ашап күреп караганы бар. Нишләп мәсәлән татар кухнясы ул кухнялар белән бер рәттән дөнья күләмендә тормый мәсәлән. Безнең милли ризыкларны танытыр өчен мәсәлән нәрсәшләргә кирәк. Нишләп шул ук чит илләрдә һәрбер илдә диярлек итальян кухнясы да бар, япон кухнясы да бар. Нишләп безнең кухнялар юк? Һәм нишләп шул дәрәҗәдә белмиләр, яратып сөйләмиләр? Сез ничек уйлыйсыз? Сіз бірінші жауап бересіз, мен бірінші беремін. Бик зор рахмат сұрағыңыз үшін. Біз енді, мен шулай шын көңілімнен айтам енді, мен шуңа көрә Түбәтәйне башладым да. Ол менә шу сіздің сұрағыңыз, ол менің шундый сұрау еді, мен студент болашақ. Ол 4-нче курс еді, КФУда оқыдыр, мен геофак факультетында, геологический факультетта. Мен шулай Макдональдсқа барып, мен хәлел генә ризык ашыйм. Макдональдсқа барып, картошка фрийны ашап, отырар идем да карый идем, шу бөтен матурлыкка әйтәдер идем. Ниясың безнең шундай юк?
Бөтен дөнья буенча таратырлык. Безнең бит милли ризыкларыбыз 1000 рәт уңайрак ашарга гамбургердан караганда. Эч пишмакны ашап караганыз бармы? Һәм гамбургерны. Менә просто по ощущениям нитеп карагыз, уңайрак. Эч пишмакны ашарга бик уңай. Мин шул фикер белән түбәтәй турында уйлана башладым. Һәм минем менә хәт түбәтәйне булдырдык. Алла бирсә, бергәләшеп, шундый бер зур бренд ясап инде аны булдырырга кирәк төрле илләрдә. Без аны башламаганбыз вакытында. Шул гына. Вакытында башламаганбыз. Без ничектер, ул менә татар ашлары без бит гаилә тормышы белән өйрәнгән яшәргә. Безнең бит тәртибебез буенча без семейный ориентирован дигән, да, гаиләгә карыйбыз күбрәк татарлар. Шуңа күрә безнең андый мода юк, теге кафеларга гелдә йөрергә, рестораннарга йөрергә, әлегә. Андый мода юк. Безнең мода идә ашарга. Шуңа күрә ул идәгечә пешерелгән тәмле ашлар алар идә булганнар да. Аларны беркем дә уйламаганда кадр чыгарып ибәрергә дигән. Менә Юнус абыйыбыз да урыннары җмакта булсын. Ул шундый беренче уйлаган, ничектен китап не чыгарып, нигә барып, Мәскәүләргә барып, гостлар алып, нитеп, ул беренче уйлаган шу татар идәгә пешерелгән, әбиләр белән, апайлар белән пешерелгән ашларны, несен әле без җиткермибез дип Россия буенча. Менә ул беренче шулай уйлый башлаган. Хәзер инде без аның шу фикерләрен, уже булган эшләрен әкренле дәвамга алып, телебез инде булдырырга Россия буенча гына түгел, бөтен илләр буенча инде ала бирсә. Һәм шы менә безнең әйтик тәртибебезне әкрен-генә теге ачып җибәреп, теге гаиләдә генә түгел, гаилә белән төрле җирләрдә дә татар милли ризыгын ашау мөмкинлек булыр өчен, шуны инде әкрен-генә булдырырга кирәк. Менә шулай. Рәхмәт. Хәзер бик күп, Аллага шөкер, бик күп гаиләләр киләләр, менә миңа бик күп шалтыратулар була. Менә Мәскәүдән кунаклар килде, аннан менә сезгә килик әле 10 кеше, 5 кеше дип шулай алдан заказ белән киләләр. Хәзер бездә дә Аллага шөкер кеше без культурага өйрәнде, элеккеге вакытлар белән чагыштырсак, бик культурага өйрәнде безнең халкыбыз. Аллага шөкер шул сөендерә. Бик теләп ярата башлыйлар татар халык ризыкларын. Әлбәттә, теге авыр вакытлар булды бит инде бездә, столовыйлар ябылды, бөтен әйберләр бетелде, комбинатлар бетте. Менә шул вакытта югалды ул безнең татар халык ризыкларыбыз. Аллага шөкер, хәзер менә Худайның биргәненә шөкер күтәрелә. Халкыбыз ярата, рәхәтләнеп йөриләр. Интернеттан эзләгән вакытта да иң беренче хәләл һәм татар халык ризыкларын эзлиләр. Бармыйлар каядыр пицца ашаргамы, тагын ниндидә ризык ашаргамы, һәм сырыйлар бездән. Менә бик күп кунаклар менә шулай килә. Алла бирсә, менә шулай эшләп торсак, әле бу 1-2 эш ресторан гына булмас, татар халык ризыклары бик күп булыр. Ашылыр, Алла бирсә, дөнья күләмгә шулай күрсәткәч, кунакларыбыз килгән кунакларыбыз татар халык ризыкларын татып карарлар. Рәхмәт. Истәсәк бераз гына да, ул дөресендә дә ул җиңел эш түгел. Менә сез әйтәсез бит, пицца бар дип, яки сушилар, алар бит бик популяр бөтен җирдә дә. Һәм татар милли ризыклары турында беркем дә белми. Шуңа күрә менә әйтик инде безгә первопроходцы, да, безгә беренче пионерларга бик кыен. Дөрестән дә. Һәм кешеләрне әкрен-генә менә шул теге әйтик инде хайп да мода аша, шу әйберләр аша инде әкрен-генә без үзебезнең фикерләребезне, безнең әби бабайлар белән бирелгән рецептларны, шушы тәртипне, күңелне шу әкрен-генә тапшырырга тырышабыз инде. Менә шулай. Рәхмәт, шуннан чыгып тагын бер сорау. Менә шул роллыларга, пиццаларга килгәндә, аларны бит кеше служба доставки дигән әйбер бар, кеше шалтырата да, заказ бирә дә, аны тиз вакытта әзерләп, пешереп, илтеп тә бирәләр. Бәлки татар кухнясына да шундый әйбер җитмидер, белән инде реклама манда мәсәлән, шулай дип продвигать итеп тә карап буладыр. Без доставка мәсьәләсе буенча без эшли башладык инде, һәм бер ел була инде, Аллага шөкер, әкрен-генә. Татар милли ашларыбызның менә бәлешләрнең карасак, аларның пешерү вакыты загырак. Сушиларга караганда, әле пиццаларга караганда. Шуңа күрә монда аны дөрес фикерләп, дөрес форматта булдырырга кирәк. Һәм ул доставканы яхшылап ясар өчен, һәм теге бик зур реклама биреп, теге маркетинг ясап, шулай булдырыр өчен әлегә без әкрен-генә өйрәнәбез шуны эшләргә. Шуңа күрә ул бар инде, хәзер дә бар уже.
Ләкин менә теге зур масштабны иттереп, булдырып, мөмкин чемпионаттан соң Алла теләсә инде оештыра башларбыз, чөнки хәзер чемпионат вакытында теге бик зур фокус дигәндә бөтен күп кеше китә шу чемпионатны уздырырга. Менә Рәмзия апай Сушиларны Эстәр тагын. кызым ясарга бик җиңел, пиццаны да бик җиңел. Пицца 10-15 минутта миштән чыга. Булган әйберләрне гытасында холодильниктан. Ролланың тоже нәрсәдер анда диге, мин аны үзем ясап караганым юк, диге и битте китте. Мин ясаганым бар. Термическая обработка бер нәрсә юк. Бәлеш бит безнең 2 сәгать ярым миштә тора. Шуңа күрә күпме чыгым чыга менә. Алар безнең татар халык ризыклары әлбәттә пешерү чыгымлы ул. Эш пешмә 45 сәгать тора миштә. Пиццаны 5 минут тыгып алалар да, өстенә томат белән нәрсә белән эшлиләр дә, әлбәттә алар җиңел. Но пицца белән эш пешмәкне һәм зур бәлешне тәңгәл китереп булмый. Безнең эш пешмәкләр бик тәмле инде. Безнең татар халык ризыкларына. Без инде монда патриот фанат отыра күреп торында. Шуннан менә сез 15 минут дисез, бәлки хәзерге заманда кешегә уңайлыдыр ул, тиз 5 минут эчендә. Без Алла теләсә, мин истим монда, без шушы сорау өстендә без эшлибез. Бик кат эшлибез. Без тырышабыз, бөтен менә күпме мөмкинчелегебез бар, татар милли ашларын тиз ясарга. Ул менә шу төбәтенең миссиясе дейик. Менә теге, син студент булсаңмы, эшләсәңме берәр кайда тиз генә кирип алып, гөбәдия белән латы алып, менә шул модага кирергә тиеш. Ни түгел, чизкейклар түгел, кексиклар. Менә ул бит әле зыян да. Да, нигез тәнебезгә. Гөбәдиянең нинди сыйфатлары анда? Нинди әйбер, яхшы әйбер ул. Анда әле ни камыры теге дрожжеда булмаса, әйбәт камыры булса, безнең, например, без дрожжевой гына камырлары, безнең ниләребезнең дә, эшпишмакларыбызның, гөбәдиләрнең, ул бик файдалы. Нитсәң, тегеләр белән карасаң инде. Шуңа күрә без монда тырышабыз, менә шушы процессны шулай оештырырга. Кеше заказ биргәндә уже теге 20-30 минутта уже аны производстводан чыгарып җибәреп, уже ярты сәгатьтә анарга барып җитсен өчен. Чөнки бу сорау әле ачык тик. Без эшлибез анарда, ләкин бу елны Алла теләсә булдырабыз инде. Хәзер инде доставканы уже да алып була. Аллага шөкер. Хәзер инде теге туган көн уздырасыңмы, офиста иптәшләреңә ашатасың киләме инде, инде әбишә тәмле пешерелгән эшпишмакны, хәләл эшпишмакны төбәтәдән заказ биреп алып була уже все. Аллага шөкер. Бу беренче этапны уздык. Хәзер менә бәлешләр турында, зур ниләр турында уйларга кирәк. Менә күптән түгел генә чит илдән килгән институт, чит илдән килгән балалар белән безнең авиационный институтта укучы балалар белән мин 20 бала белән мастер-класс гөбәдия күрсәттем. Без аналар белән гөбәдия әзерләдек. Анда инде зур гына футбол ясап куйдык балалар белән. Мин инде аларга сорау бирдем. Әйдәгез әле, бу безнең битен тарихка керә торган гөбәдия. Ничек иттереп без аны ясыйк дип, аларның теләкләре белән матур иттереп мәчик ясадык. Һәм инде 2018 футбольный матч дип язып куйдык. И әзерләдек тә гөбәдияне, ашадылар инде балалар инде. Исләре китте. Безнең әле монда гөбәдияне ашаганыбыз юк әле дип. Менә монда без инде Татарстанда ничек. Ул безнең фишка вообще гөбәдия. Ул гөбәдия менә Солтан әйтеп үтте, дөреслектә дә шулай. Аның бит ризык эчендәге эшеге генә нәрсә тора? Корт. Авылдан килгән сөт белән тәмле иттереп кортын ясыйбыз. Йомырка, мин инде үзем тавыклар асрыйм. Һәм инде шунда идәп ниткән тавыкның йомыркасын куеп, изюмнар белән ул бит менә эшлеге дә тәмле бит аның. Әлбәттә инде әллә нинди теге майлар белән түгел, яхшы сыйфатлы атланмай белән пешергәч бик тәмле безнең. Сез күрсәгез ничек телләрен йотып афроамериканецлар гөбәдияне ашы ниндә Кремль, ниндә ресторанында алар вообще аларның ниләр китә, исләр китә. Безнең дөньяга таныта торган ризыкларыбыз бик күп. Бик күп. Аллага шөкер, менә бик күп. Бик яраталар безнең ризыкларыбызны. Кайда гына әзерләсәк тә, ничек кенә әзерләсәк тә, әлбәттә сыйфатлы итеп әзерләргә кирәк. Татар халык ризыклары майны салсаң, тәмле иттереп ясасаң, шул вакытта гына тәмле була. Сорауларыгыз бармы? Менә минем үземнең сезгә соравым бар иде. Менә күптән түгел генә шундый бер мәгълүмат чыкты. Германиядә безнең чәкчәк ул
Калинка дип аталган бренд белән сатыла икән. Анда Кытайда да шулай ук әйтәләр, безнең чәк-чәк бүтән төрле бренд белән сатыла дип. Кытайда үзләренең чәк-чәкләре бар. Ашып караган бар. Бераз терелерәк. Мин аны фотография Минем әйтүем иде, менә безнең брендларны яклар өчен нәрсә эшләргә була? Бәлки безгә тизрәк темпта чит илләргә чыгарыргадыр. Ну, монда инде менә карагыз, гелдә теге әйтегән инде ни. Сорау ике башлы, да, җавабы да ике башлы. Тиз эшләгәндә аның теге сыйфаты да шундый тиз генә була. Теге поверхностный дигәндә. Шуңа күрә монда дөрес уйлаштырып, стратегиясын, тактикасын дөрес уйлаштырып, ничек менә үсүен, анда бит ресурслар да күп кирәк. Әлегә без менә үзебез генә аны булдырабыз. Инде анда государственный грантлар нәрсәме, андый проектларны теге булдырырга һәм андый ярдәмнәр әле юк безнең нидә, безнең илебездә инде. Татарстанда да шуңа күрә үзебез генә, үзебез генә, безгә әле булышкан менә шулай әйдәгез әле моны эшләгез, тегене эшләгез дигән булышы юк. Ничек тырмашып татар халкының шул ризыкларын күрсәтеп, дөнья күләмгә таныту, шулның өстендә эшлибез. Ләкин барыбер инде без Алла теләсә бу елны, Алла берсе Алла теләсә чит-илгә чыгабыз төбәтәй белән. Бу елны безнең планнарыбызда бар. Без хәзер инде 2 мәртәбә уже барып кайттык. Теге урыннарын анализлаштырып, карап, ничек модельләрен санап, ул бик анда менә мин сезгә әйтәм, бүтән иллегә кергәндә аларның үзләренең законнары, аларның үзләренең налоглары һәм күп шундый моментлар без вообще аларны белмибез. Анда теге бүтән ил, ул бүтән никебек, бүтән планета дiyek. Шуңа күрә бүтән шу әйберләрне анализлаштырып, карап, өйрәнеп, теге дөрес иттереп ачып җибәрә кирәк. Ул бит без ачылып, ябылып, анардан толып нинди буласың? Ул теге әйтерләр, менә татарлар теге булдыра алмадылар. Ни алай кирәк? Без бүтәнчедә без булдырабыз бит инде. Шундый безнең ни, шуңа күрә девизыбыз, Алла берсә, бергә без булдырабыз. Шуңа күрә без аны дөрес итеп уйлап, ашыкмыйча гына әйбәтләп булдырырга тиеш. Шуңа күрә бу елны Алла берсә, мөмкин бер илгә без чыгарбыз. Рәхмәт, сорау сөемле. Бездә минем соравым сезгә. Социаль челтәрләр аша сезнең кая дөнья буйлап сәяхәт иткәнегезне, мастер-класслар үткәргәнегезне карап барабыз инде, әйме? Рәхмәт. Ул мастер-классларда күбрәк кемнәр катнаша? Менә теге туган якны, туган илен сагынган татарлармы, әллә башка милләт вәкилләре дә буламы анда? Рәхмәт соравыгыз өчен, Гөлнур. Мастер-класслар үткән вакытта күбесендә татарлар килә. Безнең татар кызларыбыз, безнең татар егетләребез, алар бит инде безнең татар кызларына гына иленеп, татар егетләренә генә кияүгә чыкмаганнар. Алар бит катнаш гаиләләр анда. Менә әле мин Орландода булып кайттым, Орландода. Анда безнең бер татар кызы рус егетенә кияүгә чыккан, үзенең кызы Франция егетенә кияүгә чыккан. Әлбәттә, менә шундый катнаш гаиләләр киләләр. Ризык бит барыбер бергә җыештыра. Алар шундый яраталар татар халык ризыкларын. Менә чәк-чәк пешердек без нидә, Майамида. Гәбәдияне пешердек, тутырган казны пешердем Сан-Францискода. Анда менә төрле милләтләр киләләр. Үзбәкләр дә киләләр. Шулай ук казакhlар да киләләр. Мин инде анда штабкыр булдым. Менә без беренче елны барган вакытта казакhlарның йортлары бар үзләренең җыена, ничек дип атала инде ул, обществолары. Без анда тутырган тавыкны ясадык. Әлбәттә, алар кызыксыналар бөтенесе белән. Bütün millet de kile. Bütün millet de kile. Min indi Tatarça sileyim. Yanlarındaki kişileri İngilizce matur gına ittirip mine anlatıp biri alarga bik yaratalar bizim riziklarını, bik yaratalar. Elbette masterclass kürsütü ağır iş ol, jingiliş tügel. Köpmedir kişi sana karab tıra. Anlarsın, anda biteli mine min üzümde studiyim var diye aytam, anda biteli studiyi yok. Nindidir bir nine bölmeni arendavat iteler mine Miami'da şolay buldu. Allah'a şükür anda da çıktık, şekşetini pişirdik. Bir de kaygırmağız pliteni, alığız meyten pliteni aldık barı biz saylap. Şekşek pişirgen Miami'da bitinde kamerının nazirlerge gerek, balın eritirge gerek. Mine şolay biz anda şekşetini de pişirdik. Şuna göre bütün
ил дә ярата безнең ризыкларны. Анарсын утырып чәй эчәбез. Әлбәттә, вот барам инде сабан туйларга, барам. Андагы эшнең күплеге бик авыр, зур итеп кухнялар юк. Иде әзерләйбез бөтен әйберне, андагы моннан республикадан җибәрәләр мине, инде андагы безнең яшәүче татарларыбыз каршы алалар, һәм без иде пешерәбез. Шул татар халык ризыкларын сабантуйга килгән бүтән милләт кешеләре авыз итсен, күрсен диеп, шул ук кыстыбыйны да ясыйбыз, шәкшәкне дә ясыйбыз, вак бәлеш, зур бәлеш, бүтән кыш телләрен бик яраталар. Розочкалар ясыйм инде мин анда, әлбәттә матур бит инде, матур итеп кыш телен розалар белән иеп куясың, бик җиренә җиткереп ясасаң, безнең татар ризыклары бик матур булып күренә. Төрле ил вәкилләре йөри, Аллага шөкер. Аллага шөкер, Америкада менә бу юлы Майамида килде безнең вәкилебез, Татарстанның вәкиле Роберт әфәнде, ул аның тормыш иптәсе рус. Ул инде алар яраталар кәбестә беккәнен. Мин инде аларга махсус кичкенә генә кәбестә беккәннәре, бу сезнең яраткан ризыгыгыз дип, мәйтәм ашагыз әле, бу кәбестә беккәне дим. Бөтен ризыкны пешереп, бөтен халык безнең ризыкны үз итә. Алла бирсә, менә дөньяларга чыксагыз, күрсәтерлек ризыгыбыз бар. Менә Рәмзи апага бераз истәп җибәрәм. Без Риза апага гафу итегез. Риза апага истәп җибәрәм. Без менә Малайзиядә, Абу-Дабида, шулай Татарстанны инде анда презентация ясаганда Татарстанның шулай анда эшпишмакларны пешердек. Ике көндә теге кухнялар арендовать итеп, оборудованиелар эзләп, нитеп виш. Менә Абу-Дабида анда ниләр араплар алар вообще исләр китә, алар эшпишмак, алар китмәделәр дә безнең стендтан. Эшпишмак ашап кына тордылар. Анда безнең инде Руслан, директор по развитию, Руслан әйтә, эшпишмак тим, теге аларга теге эшпишмак командасы дип кушкан. Эшпишмак тим дип, эшпишмаклар үз әзер килегез дип, алар инде чапканнар шунда эшпишмаклар артыннан. Һәм Малайзиядә шулай ук бик яратып ашадылар. Ләкин без Алла теләсә татар милли ашларына шы яңа тәм, яңа инновационный тәмнәр һәм продуктлар кертмичә булмаячак барыбер. Чөнки менә без карасак, шул Азия якларында алар бик яраталар теге менә острый ашырга. Менә теге күп ни белән, перец белән, ниләр белән. Шуңа күрә ул якларга барганда инде без уже аларга эшпишмак, элешме, нәрсәме, аларга ул бер төсле күренә. Теге камыр ризыгы дип кенә. Алар менә Мәскәүгә барсаң, алар әйтәләр, без Мәскәүдә эшләдек, алар әйтәләр теге пирожки дип. Бөтен нәрсәгә пирожки, аларга юк теге элеш, бәлеш, эшпишмак, бөтен нәрсә пирожок. Шуңа күрә аларның бар тәмләрен ул бит инде булай карасаң, бәрәңге дә ит, бәрәңге дә ит. Булай менә үтеп китә торган кешегә. Ул без генә беләбез анда. Эшпишмак иттереп ясаганда мындай тәме. Бәлеш иттереп ясаганда бераз бүтәнрәк раскладкасы белән уже бүтән тәме чыга. Аларга аны аңлатып булмый. Шуңа күрә төрле шундый дополнительный ингредиентлар истәп, инде без Алла теләсә, мин уйлыйм, популярлаштырырбыз Алла теләсә. Һәм инде бу елны Алла берсә мен шулай истәп китәм. FIFA-га мин инде тагын бер кызык инновационный продукт уйлап чыгардым. Менә кысты бургерлардан соң да, кысты төрле начинкалы кыстыбыйдан. Ул эшпишмак белән бәйле. Алла теләсә, Алла берсә, FIFA-га без аны кертеп җибәреп карарбыз, ничек килеп чыгар. Мин әле теге идә үзем экспериментларына куям. Мөмкин июльләрдә инде Алла берсә Кремлевский ресторанында тестка җибәрбез Алла теләсә. Нәрсә дип атала? Пока әйтмим инде. Ул эшпишмак белән бәйле инде, эшпишмак белән бәйле ул. Алла берсә карарбыз. Башта ризык туа бит инде, анарсын исеме туа. Юк, исеме дә бар инде фикердә. Аны баштан булдырып карыйм мин, теге әйтәләр бит инде. Баштан эшлә, анарсын сөйлә. Шуңа күрә баштан булдырам, анарсын. Чираттагы сорау, чираттагы сорау. Халил Шамиль, Татар-Информ. Вот я вас слушаю, у меня прям слюни текут, все очень вкусно. Еще на уразе кто-то. Просто гордость берет за то, что у нас такая национальная кухня. Но вот я вчера был на Баумана и продавали чак-чак. Ну, наше же блюдо, национальное татарское блюдо чак-чак. Маленький кусочек, вот такой маленький, 150 рублей стоит. Вот, а какая ценовая политика? Вот? Кто будет устанавливать? Ведь я понимаю, что можно соперничать и с Макдональдс, но у них... У нас чак-чак, вот примерно такой же кусочек, 29 рублей стоит. Вот я на Баумана, вот период такой... Вот на Баумана там тоже типотека есть. Там все начнут просто... Кішкене генә, ул шундый сөйли. Кішкене генә тегенде пакетларда ясалар бит хәзер. И перемечи становятся все меньше, дороже. Я очень рад, что этот вопрос подняли. Татарча, наверное, да, это все-таки. Да. По-татарски понимаете же, да? Вот. Карагыз, ул бик зур
қойғы хәсрет демегенде, ну қойғы енді ол. Менә мин әйбет Резеда апай шундый фанатлар. Идегечә пешерелгән, әби менә ничек безне өйрәткән, менә шулай. Минем әби 45 ел ашыстасы булып эшләде. Бөтен гомерен бирде анарга. Мин уйламадым да, мин геофактан теге ни дип укып киткәч, мин бит Сауд Арабстанда эшләдем. Нефть буенча эшләдем. Мин бер кайчанда гомеремдә уйламадым, мин ашлар белән шөгыльләнәм дип. Соң менә бүтәннәр инде алар теге прибыль мәсьәләсендә чабалар һәм теге порциялары зәя, эштәлеге юк, эшпишмак аласың, яртылаш эшпишмак дрожжевой тестосы, аннарысың эчендә теге погремушка шикелле. Ит таткы шаша чыгарып эшпишмакны ясыйлар. Ул бит инде безнең эшпишмагыбыз туралып ясаларга тиеш. Менә Монда бик, усал, мине дә менә Резапан мин тегене, менә тәнем белән нидәм монда чувствую, да, усал чыга. Монда просто кешеләргә, бераз нидерәк кирәк, сойларга кирәк, дөресрәк. Ул бит безнең бит һәрбер җирдә практически чәк-чәк алып була. Бер җирдә сиңа ашамаса бәясе бүтән җиргә барырга, не сыйфат ашамаса, кем сыйфатын кайгырып, хәләллеген кайгырып, кем эшли шуларга барырга кирәк. Аларга да ярдәм була, чөнки хәләл сырьёсын карасак, хәләл ингредиентларын карасак, алар бәядә кимерәк. Һәм рентабельность буенча уже кыйнарак. Шуңа күрә монда инде без бит рыночный экономикада яшибез. Монда беркем әйтәлми, син теге эшпишмакны 150 сумга сата алмыйсың дип. Беркем дә әйтәлми. Хәзер, тем более хәзер FIFA турист сезоннары бамыда бөтен теге ниләр бәяләре күтәреп бәрә. Һәм халык инде менә шулай нитә, яфалана. Но без менә FIFA булса да, без бәяләребезне үзгәртмәдек. Ничек булдылар алар, шулай калдылар. Ди безнең менә Резеда шулай төрле илләрдә була. Төрле илләргә барганда, турист илләренә барганда, алар 2 меню ясыйлар. Бер бәяләре үзләренең телләрендә бер бәя, туристларга бүтән телдә бүтән бәя. Ул инде тоже ярамый дип мин уйлыйм, эшләргә ул ничектер лицемерие шикелле килеп чыга. Шуңа күрә тырышыгыз нитергә, сойларга һәм ярдәм итәргә шуларга кем сыйфатларыннан эшли. Сыйфат беренче мисаллары сыйфат. Беренче максатлары сыйфат. Шуларга тырышыгыз ярдәм итәргә. Күп кешеләр, күп рестораторлар арендалаган помещениедә эшлиләр. Менә әлбәттә инде алар бәяләрне күтәрәләр, аларга качество дигән әйбер кирәкми, аларга количество кирәк. Менә без, мәсәлән, качествога гына эшлибез, аның сыйфаты гына әйбәт булсын. Количествога эшләсәң, әлбәттә инде анда мондай бер 50 грамм эшпишмакны 150 сумга сату, әлбәттә ул башка сыймый торган әйбер. Хәзер инде менә базар мөнәсәбәтләрендә эшлибез, бәяләрне кем ничек тели шулай куя. Но бит инде аның барыбер шамасы булырга тиеш. Аны уйларга тиеш, аны шеф-повар уйларга тиеш, аны калькуляция, ясаучы калькулятор уйларга тиеш. Әлбәттә, һәрбер ресторанның үзенең бу нинде кала инде, нәрсә совестында дип әйтим, намусында. Рәхмәт. Юк, шулай дин буенча бит эш тапкырга күбрәк ярамый бәяләрне куярга. Шулай ул хәләл урыны булса, ул ит буенча гына хәләл түгел, ул кем инде урыннарын тота, рестораннарын тота, алар уйларга тиеш дин буенча да мәсьәләсен. Ул бит ярамый алай. Рәхмәт, чираттагы сорау. Рәхмәт. Онлайн трансляция томошачысыннан сорау килде безгә. Татар рестораторлары арасында бүген кооперациялары бармы? Сез үз арагыздагы конкуренцияны ни дәрәҗәдә туеп яшисез? Сез икегез конкурентны үзара. Мин уйлыйм, конкурентлар түгел, мин уйлыйм, ничек Татар халык ризыгын единомышленники, татарча ничек булар единомышленниклар? Фикердәшләр. Фикердәшләр. Без фикердәшләр генә түгел, без эшмәкәрдәшләр. Ләкин сез Шулай әйтсәк, чөнки без уйлап кына утырмыйбыз. Без инде тырышабыз, булдырга күпме хәлебез бар, күпме кешебез бар. Чөнки бөтенебез дә теге сөйләшеп кына йөрсәк, һәм теге бер-беребезне хаитып, теге монсы булай түгел, тегесе булай түгел, без шулай Татарстанда утырып калырбыз эшпишмакларыбыз белән. Шуңа күрә монда инде без менә минем фикерем буенча рынок тиек, да, шундый терминнар белән сөйләшсәк, рынок ул бесконечный. Ул шулай. На самом деле. Без
менә без ничек уйлыйбыз, шуны үзгәрә кирәк. Ход мышления. Без аңларга тиеш, менә күпме булса да, шуңа кадәр рынок үсәчәк. Күпме ресторан булса да, күпме конкурентлар булса да, рынок шулай үсәчәк. Һәм һәрбер кеше үзенең, һәрбер ресторатор үзенең нишасын алып ала, үзенең клиентын алып ала. Һәм шуңа күрә без бер-беребезне белеп, бер-беребез белән сөйләшеп һәм бергә уйласак, без мөгаен теге һәрбер кешедән иң яхшысын алып дигәндә дә бер-беребезгә ярдәм итеп, тагын да ныграк татарашлары, хәлилашлар алга баралар. Татарларның берлегендә генә в конечном итоге татарларның берлегендә генә успех деген. Сорау монда булда бирлик булдыру турында бит. Менә рестораторлар бирлеге бар бит, милли ашлар пешерүчеләрнең бирлеген оештыру мөмкинме? Менә сез әйттегез, фикердәшләр дип. Мин менә ул Международная ассоциация татарской национальной кухни и культуры дигән әйберне ашып җибәрдем. Мин инде бүгенге көндә президент дип саналам. Шит илләргә йөргән вакытта менә шундый бер ни булды. Бер сабан туена бардык та, бер хуҗа әйтә инде, менә ди Казаннан ди повар приехала ди, менә ди сезгә ул хәзер ди истәл тутырып татар халык ризыкларын төнне буе эшләп, мин аны күрсәттем инде. Анда представительство Россиядан килгән иде. Миңа инде ул шундый авыр булды. Бер артист белән самолетка утырабыз инде, ул булай әйтә: "Резида апа, син нинди поварсың?" ди. Ну, уен көлке белән әйтә инде. Пәлтәңдә ничего гына кебек ди. Менә шулай итеп, мин анарсын шул ассоциацияны булдырдым. Әлбәттә, аның турында эшләргә кирәк. Менә шит илләрдә, менә шул балалар белән, мастер-класслар белән дөньяга күрсәтү өчен ассоциацияга минем керделәр инде, шит илләр керделәр бик күп, алар бик кызыксыналар. Әле менә безнең Солтан әфәнде белмидер аның турында, менә аларны да кертергә кирәк бу нигә эшлеккә. Менә шундый безнең ассоциация рестораторов Татарстанныкы бар, рестораторларны җыеп торучы ассоциация бар. Менә бу мин моны инде гаеп итеп әйтмим. Без Юнус Әхмәҗановның 80 еллыгын матур иттереп үткәрдек. Ул ипподромда булды. И шул безнең мәҗлес дип әйтим инде, конкурс булды инде ул. Татар телендә түгел, рус телендә. Күпме кеше анда чыгып доклад сөйләде инде, кытлады. Һәрберсе рус телендә. Бер мин чыгып татар телендә сөйләп, татар халык ашларын матур иттереп аңлатып һәм конкурста булган катнашучы конкурста кем бик матур иттереп, мин анда жюри әгъзасы идем, бик матур иттереп тәкъдим итүчеләргә 12 кешегә үземнең китабымны бүләк иттем. Менә әлбәттә шулай оештырырга кирәк монда. Ассоциация рестораторов кына түгел, бөтен дөнья менә татарларны җыеп оештырырга кирәк. Әлбәттә мин шуның өстендә эшлим. Ну бер үзең генә эшләп булмый. Менә хәзер Солтан белән таныштык. Мин инде түбәтәйләрне ишетеп беләм, уңышларын беләм. Әлбәттә бик күңел сөенә. Шуңа күрә безнең татар рестораторларын җыярга кирәк бер күләмдә. Мин инде үзем ул ассоциация рестораторов Татарстанга теге аяк шалып нәрсәдер эшлим дип түгел, үзебезнең татар халык ризыкларын дөнья күләм буенча күрсәтү һәм татар рестораторларын җыю. Менә ул бит татар рестораторлары бездә генә Казанда гына түгел. Менә Екатеринбургтан безнең бер татар эшмәкәребез, анда аның рестораны бар. Ул миңа җибәрде үзенең пешекчесен, 2 атна бездә бушлай бөтен татар халык ризыкларын пешерергә өйрәнде. Мин менә үзем нәрсә беләм, секретларым минем бер нәрсәдә юк. Мин аны кешегә күрсәтәм. Иренсеннәр, күрсәтсеннәр, Екатеринбургта да күрсәтсеннәр. Һәм инде менә Казакстан ничә елдан бирле мине Казакстан шакыра, һич менә вакыт җитми, Алла бирсә инде быелны мин анда да барам, анда да күрсәтәм. Алар да үзләренең эшләрен миңа җибәрәләр. Каян тәкъдим була, минем иң беренче санитарный нормаларга туры китереп, аларның баш киемнәре булсын, халат булсын, һәм инде медицинский тәкъдимнәре, книжкалары булсын. Менә шул гына тәкъдим күпме дип сорыйлар. Ул мин аларны шулай карап торып бөтенесен өйрәнәләр. Үзебезнең Казанда да менә безнең филармониядә ачтылар үзләрендә. Мине инде филармониянең директоры Кемәл исем Кадим әфәнде мине шакырды. Әйдәле безнең арендага ал әле менә
эшләгез әле дип, кадим, әйдәгез производствогызны миңа күрсәтегез әле дим. Рәхәтләнеп үзегез ашасыз монда дим. Кызын миңа китерде, миндә өйрәнделәр, менә Аллага шөкер матур иттереп, филармониядә ничек иттереп матур гына эшлиләр. Менә шуңа күрә, менә шул булышу инде ул, бер-береңә менә шулай булышу. Әлбәттә, акчасыз булышу. Бөтен әйберне акчага гына, бизнеска гына кертергә кирәкми. Без мәңгелек түгел, мин инде Аллага шөкер возраст бара, шуңа күрә белгәнне өйрәтеп калдырырга китапта да язганнар. Менә мин китапның артына үземмә монда яздым, шундый матур иттереп. Ходай Тәгалә эш кешене дөньяда ярата. Иң беренче гыйлем бирүче, табиб һәм ашатучы. Аш карынга гыйлем керми диелгән. Менә шул әйберсе бар. Бөтен әйберне инде бизнеска ясап эшләп булмый бу дөньяда. Булышырга кирәк, шул вакытта гына бер-беребезгә генә булышсак, Алла бирса, татар халык ризыкларын ничек пешерергә икәнен өйрәтсәк, безнең татар халык ризыклары югалмас дип уйлыйм. Югалмый Алла бирса, югалмый. Сораубыз бар. Емне бірер кафе яки ресторан новинка дип бірер ризык тәкъдим иткәндә, аны карасаң, ул новинкада түгел, аның составында бер-ике продукт үзгәрә. Һәм дә икенчесе, татар халкының милли ризыгы нәрсә дип сорасалар, ул бөтен кеше я эшпишмак, я шәк-шәк дип җавап бирә. Менә сезнең шушы ике максаттан чыгып, татар халкының бәлки гомумән, менә чынлап та яңалык булсын, ул новинка булсын, һәм кеше бәлки татар халкының бәлки инде башка продукт, гомумән башка продукт булдырырга сез бу турыда уйлаганыгыз бармы? Инде ничә еллар тегел күбәдия анда шәк-шәк, эшпишмак, бәлки яңалык кертергә кирәктер безнең кухняга. Яңа продукт уйлап табу мөмкинме? Ул Султан сөйләде инде яңа. Без башладык инде аны эшләргә. Менә шул кысты бургерларны карасагыз, безнең булганы да юк анда әйберләр. Сез калып караганыгыз бармы? Юк, менә ул кысты бургерлар, ул әйберләр, алар бит инде күп тапкыр алар телдә уже йөри, аны кеше белә, ул бургерларны алар әллә ничә төрле. Гомумән яңа башка продуктлар белән. Бәлки фруктлар кулланыптыр, оғышлардан китеп шиткәрәк. Юк, ясыйбыз. Без Аллага шөкер, без десерт я напиток мәсьәләсендә безнең кофе татарский бар. Например, мисалга сезгә китерәм. Ул инде анда, кызык иттереп халва белән ясала. Бик тәмле ул. Әлбәттә, Алла теләсә, менә бу елны яңа эшпишмак чыгачак. Аннарсың безнең бар эшпишмак с картошкой с грибами. Сандыйны калып караганыз мөмкин юктыр. Аннарсың без ясаганы эшпишмак с морепродуктами. Дегустациялар уздырдык. Аннарсың безнең бар овощной эшпишмак. Килегез калып карагыз, шуны гына әйтәләм сезгә, без бик күп әйберләр ясыйбыз. Бәлки сезгә рекламада җитмидер, менә мин мәсәлән яңа ишетәм, эшпишмак с морепродуктами, с грибами, бәлки сезгә әйтергә дә кирәк тора. Без сөйләрбез Алла теләсә, аның турында. Менә сезнең ярдәмегез белән шулай сөйләрбез Алла теләсә. Һәм аннарсың төрле менә теге мороженыйлар татар стилендә ясалган. Аннарсың менә эшпишмак белән инде яңа фикер безнең килде. Аннарсың эшпишмак фри. Алар төрле эш начинка белән ясала. Ит белән, бәрәңге белән һәм творог белән ясала. Бик тәмле әйбер, ул шулай яңа әйбер. Һәм инде мин истәп кенә бер әйтеп үтәм. Менә безнең мишәр якларында, мин бу кызып бит инде, мишәр якларында әбиләр элек тура пешерә иделәр. Менә шул ризыкны мин китабыма да керттем. Менә сезгә дә аның турыда менюгызга кертсәгез була. Ул тура дип атала, ул иремчектән әзерләнә, ул бик тәмле. Элек бу ризыкны һәр көн куллана торган ризык түгел бу. Моны кунакларга гына әзерли иделәр. Менә Коръән укыткан вакытта аннарысын савым ап киләләр бит инде, менә безнең якларда менә шул савым иттереп пешереп киләләр. Шундый бик тәмле ризык ул. Менә шундый онытылып калган татар ризыкларында дөньяга шулай иттереп танытасы килә. Әлбәттә, мин аны бу менюга керттем тураны.
татып карасыннар. Бәлкем әле мин аны теге рецепт иттереп бирермен. Уйлашырбыз әле, біз әле аны уйлап бетермәдек. Алла бирса, или без аны инде теге бүләк иттереп, менә каядыр катык бирәләр, каядыр шәкшәк бирәләр мәсәлән. Менә шул тураны да бирәсе килә, күрсәтәсе килә. Ул безнең борынгыдан калган, әби бабайлардан калган ризыгыбыз. Менә шул ризыкларны да безгә югалтырга кирәкми. Менә ул туралы дип атала. Резидапага шулай истәп китәм. Менә без бит инде беренче теге актуаль заманчы дигәндә чәй урынын ачтык. Менә теге мак кафе шикеллегендә. Шунда без кыймак, ачык кыймакны. Анысы бер кайда калып карый алмыйсыз. Бик аз җирдә ул бар. Ачык кыймакны шунда булдырдык. Һәм минем менә үземнең шундый күңелем белән инде бәләкәчтән шулай ашап үстем. Теге ипигә авыл каймагын сылап, өстеннән варенье сылап, шулай шундый әйберне шулай кертәчәкмен. Аннарсын әйтеп киттек турында һәм шулай бар безнең юка дигән әйбер. Шуны да кертәчәкбез. Аннарсын безнең бар бикри дигән әйбер. Ул төрле регионнарда бар. Татарстанда бик аны кулланмыйлар, ләкин төрле менә Самар өлкәсендә бар. Мин үзем Самар өлкәсендә, анда татарлар кулланалар шуны. Аннарсын без бавырсакны керттек. Бавырсак шулай ук бөтен җирдә юк инде ул, шул бер-ике урыннарда гына бар. Шуңа күрә без тырышабыз. Чөнки силәргә генә күбрәк кирәк, сез әйтмешли. Рәхмәт, менә бер генә сорау, безнең вакытыбыз якынлаш. Наша шуңа күрә кыскарак җавап бирсәгез иде. Менә сез әйттегез инде татар телен турында, татар телендә чыгыш турында. Менә шушы милли кухнялар татар телен саклауда менә нинди роль уйныйсыз, ничек уйлыйсыз? Менә һәм сез ничек итеп менә шушы татар телен саклауга үзегездән өлеш кертәсез? Рәхим, Реза ханым, әйтегез. Рәхмәт. Әле менә бүген дә рәхәтләнеп татарча сөйләшеп утырабыз. Аллага шөкер. Аллага шөкер, шунсы сөендерә. Biz инде татар телен саклап, иң беренче ул менә без үзебезнең культурабызны күрсәтәбез, тәмле ризыкларыбызны халыкка тәкъдим итәбез. Менә ул инде уже татар телен саклау дигән сүз. Сөйләшеп менә табын янында һәрбер нәрсә, менә мин ассоциацияны да культура и культурасы һәм аш-су дип атадым. Безнең культурабыз ул. Ничек иттереп менә сөйләшүебез, ничек иттереп табынга ризыкны бирүебез, татарча ничек иттереп аралашуыбыз. Ул бит әле менә бер татар орнаментын керсәң дә, ул безнең татарыбызның милли бизәге. Шул ук менә яшел төс бит инде, менә минем ресторанда яшел төскә мин күбрәк бирәм. Скатертларны да, салфеткаларны да шулай. Һәм инде мин универсиадага ачтым ресторанны. Универсиадада алдыннан строительләр белән тюльпаннарны ясадык. Ләлә чәчәкләрен ясадык түбәгә, шундый үзебезнең орнаментны керттек. Булыр ул татар теле дә безнең югалырга тиеш түгел, югалмый ул, Алла бирса. Без яшәсәк, һәм инде бездән калган балалар, менә без балаларга татар телен өйрәтеп үстердек, аныкларга өйрәтәбез. Менә Америка татарларын мин сезгә менә пример китерим әле. Менә әле күптән түгел генә миңа Диләрә ханым җибәрде видео. Мин аны Фейсбукка да куйдым. Наилә аның кызы Америкада туып үскән, шундый матур иттереп менә мин алардан ничә тапкыр инде кунакта булдым. Алар рәхәтләнеп балалар идә гел татарча гына сөйләшәләр. Менә урысча анда, инглизчә, урысча инде әлбәттә анда юк, инглиз теле күбрәк. Рәхәтләнеп матур иттереп сөйләшәләр. Шул бала әниемнең күзләре ниндидер яңа җыр җырлады. Менә аны тыңлаганда да йылы-йылы тыңлыйсың ул җырны. Карагыз әле, менә миндә ул Фейсбукта бар. Наилә исемле кыз, Диләрә ханымның кызы дип яздым мин анда. Кичкенә, әле ул беренче класска укырга кергән. Матур иттереп татарча аралашалар. Ике изә кызлары һәм малайлары бар аларның. Алар да татарча сөйләсәләр, идә гел татарча. Менә анда ул бит безнең күчеп киткән 17нче елда киткән татарлар, менә әзгенә. 17нче елда күчеп киткән татарлар, алар телләрен онытмаганнар. Менә алар гел татарча, мин алар белән очрашам, алар гел татарча сөйләшәләр. Шуңа күрә безнең татар телебез һәм мәдәниятебез без булганда, бөтен илебез, республикабызда, безнең президентыбыз күтәреп торганда, Алла бирса югалмый, бар да әйбәт булыр. Бер-ике сүз генә әстим, Реза апаның сүзләренә. Иң беренчедән без ресторанда
татар милли музыкасын қоябыз. Біздің һәм ол теге Илхам Шакировны да қояшақбыз да, классик болуы. Һәм яңаларын да заманчаны да қоябыз. Менә бөтен яңа егетләр, кызлар кем төрле Зиле Камаловалар, менә кем төрле кызык әйберләр булдыра музыка буенча. Без аларны шунда уйнатабыз, кешеләргә әкренләп колакларына сеңсен иттереп. Һәм аннарсын безнең кызларыбыз, менә кассада эшләүчеләрбез, алар менә эзеп биреп татарча матур иттереп сөйләшәләр. Аннарсын шулай без төрле семинарлар, мероприятиялар уздырабыз менә Кремлевскийда. Һәм шунда менә ябалак уенын уздырабыз. Кешеләр килә, гаиләләр очрашуларын уздырабыз, татар гаиләләре. Һәм менә шу төрле очрашуларда, төрле шундый чараларда инде кешеләр әкрен-әкрен шул бер-берсе белән татарча сөйләшәләр. Кемдер теге мине кебек сөйләшә, бик матур түгел әле бит. Кемдер теге бик матур итеп сөйләшә. Шуңа күрә алар бергә кушылгач, бергә сөйләшкәч, төрле шундай әйберләрдә, шундай чараларда алар инде матур итеп әйбәт сөйләшә башлар. Һәм инде аннарсын без менюны һәм безнең исемнәребезне карагыз, тәмле булсын түбәтәй. Ул уже башыннан без татарлар турында яңгырап, кычкырып татарлар турында сөйлибез. Һәм инде аннарсын менюда исемнәребезне, блюдоларның исемнәрен татар калдырдык бит. Кысты буйлар, эшпишмаклар, без треугольник дип язмыйбыз. Ул бик мөһим. Күп урында сез барып треугольник мөмкин аларсыз. Бездә эшпишмак. Вот, аннарсын инде кәләпүш дигән набор менә балаларга безнең Happy Meal димәгән бит инде ул кәләпүш дигән. Кәләпүш чөнки менә баланың баш киеме. Менә шулай тырышабыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт. Аңлашуыгыз өчен. Рәхмәт бик зур. Сезгә Амин. дә Барыбызга да бергә. Сез журналистлар булганда, Алла бирса, шулай матбугат челтәрләрендә күрсәтеп торсагыз, сөйләп торсагыз татар халык ризыклары турында, сезнең булышыгыз безгә бик зур файда китерәчәк. Файда акча ягыннан түгел, әлбәттә таныту ягыннан. Сезгә уңышлар, сезнең каләмнәрегез инде көчле. Менә Гөлнур инде безнең Сөембикә журналында, менә бу кызлар белән дә танышырбыз. Сезнең белән мин таныш. Менә һәрберегез белән мин сезгә уңышлар телим. Һәм инде эшләргә, каләмнәрегез матур иттереп язсын, башларыгыз эшләсен. Без теге ашау буенча, сез язу буенча бергә нитик булдырык инде татар милли ашларын да һәм татар милли мәдәниятен, тарихыбызны. Рәхмәт. Килегез кунакка. Алланың изге рәхмәтләре яусын. Килегез, сездә һәрберегезне шакырам, тәмле булсынга, килегез. Мастер-классларга килегез.